Бисмиллаһир рахманир рахим. Кадерле дин кардәшләрем. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва бәрәкәтүһ. Бүген без рәхмәт һәм рухи нур белән тулы изге Рамазан аеның тәмамлануын билгеләп үтәбез. Рух һәм тән ягыннан чистарынып, без бөек Гыйдул-Фитр бәйрәмен каршылыйбыз. Пәйгамбәребез Мухаммәд Мустафа салләллаһу галәйһи вә сәлләм, Әс-сыяму фәрхәтән, фәрхәтүн гыйндә фитрихи вә фәрхәтүн яүмәл кыямә, ди. Ураза тотучыга ике шатлык. Беренчесе, авыз ачканда, икенчесе, кыямәт көнендә Раббысы каршысына килгәч, тоткан уразасы өчен сөенеч, дигән. Ураза тотучы Кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә каршында баскач һәм аңа игелекле гамәлләре дәфтәрләрен күрүен күз алдына китерә торган була. Анда кылган яхшылыгының кечкенәсе дә, зурысы да төшеп калмас. Ул язуда ураза, намаз, садака һәм башка гыйбадәтләре тау кадәрле изгелеккә-игелеккә тиң булачак. Һәм байлык та, балалар да файда китерә алмаган ул бөек көндә Аллаһ хозурына йөрәге пакь килеш Аллаһ каршына басканнарга гына игелекле гамәлләре шәфәгатьче булыр. Кадерле дин кардәшләрем! Аллаһының рәхмәте белән Ураза гаеден исән-имин килеш каршыларга насыйп булды. Бу бәйрәм көнендә Россиядә, якын һәм ерак чит илләрдә яшәүче бар мөселманны исламның олы бәйрәме, Гайдел-Фитр белән ихлас күңелдән котлыйм. Аллаһ Тәгалә тоткан уразаларыбызны, кылган изгелекләребезне, хәерле гамәлләребезне кабул итсен. Йөрәгебездәге иманны ныгытсын дия догада торам. Иманыбыз безгә юаныч булып кына калмасын, ә игелекле гамәлләр белән хәйрия эшләрен дә дәвам итәргә бер этәргеч булсын. Аллаһ безгә Рамазан аен рухын ел дәвамында сакларга, җәмгыятебезне тагын да гаделрәк, шәфкатьлерәк һәм иминрәк итәргә ярдәмен бирсә иде диеп догада торабыз. Аллаһ Раббыбыз һәрберебезне һәм безнең илебезне һәртөрле бәла-казалардан сакласын. Мин Россия халыкларына тыныч күк йөзе һәм уңышка ирешүләрне телим. Тынычлык һәм татулыкта, галәмнәрнең хуҗасына гыйбадәттә һәм мәрхәмәт, гаделлек хакына кешелеккә хезмәт итеп яшәргә чакырам. Гайдел-Фитр мөбарәк, Ураза гаедебез мөбарәк булсын, кадерле дин кардәшләрем! Аллаһ Раббыбыз ил-көннәребездә тынычлык, гаиләләребезгә бәхет-сәгадәт, ике дөнья сәгадәтенә ирештерә торган бәхетле гомер насыйп әйләсен. Вәссәламү галәйкүм вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ.